Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Рәссам Шамил Нигъматуллин иҗатын халыкка таныту чаралары туган ягы Бу районында һәр даим үткәрелеп килә. Шушы көннәрдә Якташлык җәмгыяте ярдәме белән рәссамның туган авылында музей бүлмә ачылды. Ширки Килдурас авылыннан Мөршидә Җиһан репортажы. Бу районының Ширки Килдурас авылында тантаналы вакыйга. Бүген биредә Шамил Нигъмәткә багышланган музей ачылды. Минем кулымда аның пумаласы, нәкъ шуның белән ул Килдурас чигендерчеләре дигән атаклы рәсемен ясаган. Музей бүлмәдә чигендерчеләргә багышланган тагын бер рәсем бар. Гомумән, Шамил Нигъматуллин әдәби тәхәллүсе белән атасак, Шамил Нигъмәтнең туган як тормышын чагылдырган картиналары шактый һәм алардан аерым бер җылылык сирпелә. Туган ягын яратуының бигрәк тә пейзажларында сизелә. Менә чынлап та бөтен тынычлык, моңсулык, лирика, эмоциялар, хисләр анда менә бөтен барлыгы белән ярылып ята. Анда без шушында яшәгән халыкны да күрәбез, аның яшәешен дә күрәбез, шушы пейзаж аркылы гына да. Чөнки уларны шул кадәр ул йортларны, һәммәсен ул яр буйларын шундый тәмле итеп ул Бидрә тауларны һәр берсен тәмле итеп ул сурәтли, шундый яратып сурәтли. Шамил Нигъмәт ясаган портретлар шул исәптән сыйныфташы Җәүдәт Гыймранов та мәңге яшь булып тарихта кала. Кайткан без Горка вакытында, мин команда эшләдем бу вакытта. Дәүләтле галукты портретын ясап калдырыйм әле. Шул атналар буе отырып тордым инде без сениләр ясаганнарын ниләрен. Аннан соң инде ул битирип ясады. Шамил Нигъмәтнең музей бүлмәсен ачуны башлап йөргән бу Якташлык җәмгыяте вәкилләре рәссам иҗатының халыкчанлыгын, яшьләр өчен үрнәк булуын билгеләп үтте. Халкның тарихын белү, аның шәхесләрен белү, аның шундый күркәм эшләрен белү, ул патриотик тәрбиядә бирә яшьләргә һәм безгә бик кирәк. Һәм үзебезнең татар милләтен саклау өчен дә бик кирәкле шагыйрь. Музей авыл мәдәният йортының икенче катындагы бер бүлмәдән гыйбарәт. Бүлмә генә булса да, карап танышып йөрер өчен иркен. Биредә рәссамның шәхси әйберләреннән тыш 5 дистәгә якын картинасы урын алган. Кызыксынучылар, бигрәк тә мәктәп укучылары өчен Якташ рәссамның иҗат музее ачылу мәдәни тәрбия ысулы. Мәктәп укучылары белән дә, кайткан кунаклар белән дә бу музейга сәяхәтләрне оештырырбыз. Рәсем дәресләрендә, сыйныф сәгатьләрендә, Шамил Нигъмәтнең юбилейларына багышланган, туган көннәренә багышланган кичәләр оештырган вакытта һәм инде үзебез өчен күп рухи ризык алырбыз дип ышанам. Рухи азык булырлык рәсемнәр ясап калдырган Шамил Нигъмәт иҗаты хәтер исән чакта онытылмас. Рәссамның иҗат эшчәнлеген гаммәви чаралар аша Татарстан тамашачысына җиткергән Тәүфыйк Сагыйтов та шул хакта искәртте. Туган ягын, туган туфрагын, аның тарихын, аның кешеләрен матур итеп, рәсемгә ясап, мәңгелеккә, гомерлеккә калдырган кеше ул тиз онытыла торган кеше түгел ул. Музей бүлмә ачылышында шулай ук Россия рәссамнәр берлегенең Татарстандагы бүлекчәсен җитәкләүче Анатолий Крылов та чыгыш ясады. Аның фикеренчә, Шамил Нигъмәтнең таланты авыл табигаты тәэсирендә бөреләнгән. Шуңа да рәсем ясау сәяхәтләре белән җәй көне Ширки Килдуразга кайтырга исәпләре бар. Әлеге фикергә Татарстан рәссамнар берлеге рәисенең беренче урынбасары Мөдәррис Минхаҗев та кушылды. Бу гомумән авылның түгел, Татарстанның түгел, Россиянең горурлыгы бу җегет һәм шуннан да шундый җылы алып барылды бу музейның ачу тантанасы. Монда халыкның үзенең менә улпат кешеләрен зурлау күзгә чагылып тора иде. Хөрмәт итү, аларның хәтерен яңарту бу зур шундый бер чара булды. Шамил Нигъмәт Кәрим Тинчуринның Зәңгәршәл спектакленә театр декорацияләре эскизларында иҗат итә. Мин бит үзем рәсем ясагач,
Аның баштан стилистикасын қарасың, дейді. Аның мына картиналарда сезіле бик тыйнақ кіші. Тыйнақ. Ол енді міне орынбасар болып өшеді өмір бойы. Нелердің рейсінің, Рассамнар рейсінің, Татарстанның бик тыйнақ кіші Шамил абай. Шамил Нигъмәт 2004 елда фани дөнья тормышының нәкъ уртасына җиткәч арабыздан китеп барган рәссам. Бик юксынабыз дип искә ала туганнары. Bizim uylarımız, sözlerimiz turu kilerdir. Onun bile kızık idi söyleşirge. Buna бар bit şunday. Aytasım kile buna okullık şunu tınlıysı bit ol üzerine bir rahat lezzet de basmışlardan. Şuna göre buna onun ayırım yağını etmekliyim men. Ol buna saklana biledir ye. Ol motor jırlıydır ye. Onlarda anekdot da bitmedi. Onlarda yaxşı yumor da bitmedi. Ol buna ayırım bir şunday şahıs idi. Rəssamның исемен мәңгеләштерү юнәлешендә якыннары, хатыны Рәфидә Нигъмәтуллина һәм балаларының да өлеше зур. Шуннан тагында бик күп эш эшләнде. Әлеге музей бүлмәне ачарга ярдәм иткән өчен җирле хакимияткә, буай якташлык җәмгыятенә рәхмәтебез чиксез ди Нигъмәтуллиннар гаиләсе. Шундый зур залда әтинең музее ачылганга мин бик шат, бик зур рәхмәт сезгә әйтмәкче булам. Бүтәнегезгә булышкан өчен. Шамил Нигъмәт кыска гына гомер эчендә Татарстан рәсем сәнгатенә бай мәдәни мирас калдырган талантлы шәхес. Атаклы Суриков исемендәге институт тәмамлап, Харис Якупов остаханәсендә тәҗрибә туплаган рәссам. Габдулла Тукай үз заманында татарның профессиональ рәссамнары барлыкка киләчәгенә өметләнеп, "Өмет юк түгел әле, үз арабыздан да маһир рәссамнар чыгар" дигән. Тукай ялгышмаган. Шундый маһир рәссамнарның берсе һичшиксез Шамил Нигъмәт. Мөршидә Җихан, Ринат Сахипгәрәев, Татарстан яңалыклары өчен махсус Буа районыннан.